İsen misiniz? Yuvanlar Küzgüsü sähifesinde biz sözünü millet turundaki kızıklı makalelerge ihtibar bilen başlayıbız. Eğer de onlar bar iken, birgerek de milletin yaşatı turunda kızıklı, diren, tüplü takdimler, fikirler, meslek, dibeytirgen, ideologiyini hasil itatırgan faktlar bulsa onu okuyarıydık. Şulay da birinci söz, mine bu Rusya gazetinden, bizde Pavolji gazetinden başlanırga turu kille, çünkü mine min etken millet turunda konseptual makaleler bu atnada elleni kub tugil. Elbette baralar, ayrım faktlar, ayrım şahıslar turunda, lakin sonu vakitte biz Татар милләтен үстерү стратегиясен эзлибез, чөнки президент Рөстәм Миңнеханов үзенең юлламасында вакыт инде безгә шушы стратегияне булдырырга дигән мөрәҗәгать белән Татар конгрессына һәм җәмәгатьчелеккә чыкты, һәм шушы концепцияне, стратегияне булдырырга тырышабыз. Шуңа күрә ике күз белән эзлибез, ләкин нишләптер әле селкенеп, уянып китми безнең җәмәгатьчелек вәкилләре. Стратегия деген баш мақаланы Рәшит Ахматов үзінің газетісінде, Звезда Поволжья газетінде язған. Оланда тарихи фактлардан да, бигерек та татар халқының айрым орыны, тұтқан орыны, қатлаулы тарихы турында жидди келген. Шыннан да айрым фактлар тәқдимлер түгел, ә стратегия турында ойлый Рәшит Ахматов. Ол тәнқид белән қарай. Мәсәлән, ул айта, немец якен дә француз милләтен яшәтү стратегиясе турында ишеткән юк. Алар ничек яши икән? Һәм гомумән, мәсәлән, стратегия бар икән, вагырак милләтләренә юкка чыгару яки йоту, яки глобализация трактор астына калдыру стратегиясе әгәр дә булса, бу очракта да нәрсәдер эшләргә кирәк. Рәшит Ахматовның стратегия дигән баш мақаласы укып чыгарга лаеклы һәм интернетта да аның Бу язмалары чыгып тора. Әлбәттә, барысы да шул ук атына да түгел, ләкин аны теләгән кеше эзләп таба ала. Бу номерда шулай ук гадәттәгечә хәзерге заман сәясәте турында, тарихы турында кызыклы мәкаләләр бар. Солженицынның СССР юлбашчыларына хаты, Зиннур Закировның язмасы, Рөстәм Батыров турында зур язма, Зәки Зайнуллинның ачлык мәйданы турында язмасы, Лукман Закир дигән шәхес бар. Оның да қызықлы язмасы, қорағыз әлі. Автокефалия, қазіргі тема, қазір православ тұрмышындағы актуал темалар, ол турда да язма бар. Яғни қазіргі бұ атына да, бұ айда болған актуал темалар, 68-ші елда Прагада болған уақиғалар, Прагаға совет ғаскерлерінің кіруі, онысы да бар. Қазанда яшаушы Агафоновның сираттағы язмасы, һәм Брежнев заманында ярдәмші болған Анатолий Чернеевнің күнделігінен үлішілер, әм онда да татар мәселесі бізге қызықсындырған темалар бар. Яғни, ұрыс газеті, әм юан болмаған газеті татар стратегиясына, ғымымен милет яшайышына иқтибар бере. Башқа газетлер әлбәтті шулай ұқ татар шадашыға, әм оларда татар тұрмышы, мадди тұрмыш бар. Мәселен, Татарстанда зур Юл ашылды шалыға қадар. Шунди матур юл аны язмеші нишлейсің енді. Шынан да бұ тұрмыш бітул юлғана түгіл деген мәқала білен бізәлі Ватаным Татарстан газетісі. Енді керіштегі вақиғадан сын мәктәплердегі тек шырулар турында, фажиғадан сын тұрған ұйлар турында бар. Депутат Разил Валиев хүкуметнің, дәулет советінің неше кетіп, гуманитар тормышка да зур ярдәмләр күрсәтте турында әһәмиятле бик җитлеккән җитди сәясәтче буларак мәкаләләр әйтә, ләкин тел турында сөйләп инде телләр марыды дигәннән башка андый безнең игътибарга лаеклы ләки цитата бирерлек сүз хәзергә әйтелми, ягъни конструктив, акыллы, төпле һәм җитәкчеләр белән бергә аңлаша торган язмалар. Ләкин безнең сәхифә ул турында түгел. Моның белән стратегия ясап булмый. Барысы да алда гел булгачтын ничек инде стратегия булырга мөмкин. Ватаным Татарстанның шул газетында аптырагач Нурихан Фаттахның аның юбилей көннәре. Нурихан Фаттахның ике мәкаләсе, элекке елларда 2003 елда чыккан мәкаләсе, мәсхәрә дип аталган мәкаләдә Нурихан Фаттах Казанны яклаучыларга куеласы һәйкәлнең эскизы һәм бу идеяның язмышы турында үртәлеп язган. Ягъни 15 ел элек билгеле язучы милләт турында борчылып язган һәм җырның хәтта сифаты турында сүзләр турында да сукранган ул вакытта язган сүзләрне әле дә кабатлап басалар, ягъни
Рәхәттән түгел инде, димәк, хәзер басырга андый мәкаләләр җитми дигән мөмкин. Мәдәни җомгада зур да булмаган бер язмада Эшкуар Вахитов телеканал дигән мәкалә бар. Казанда Туган тел дигән телекомпанияның тапшырулары башлана. Ул 9 ел буе шушы бер кеше Россия шәһәрләрендә татарча, башкортча тапшырулар алып бара һәм анда җырлар, биюләр чыгара. Инде хәзер Казанга да килеп җиткән. Бу кызыклы телеканал аны Уфада һәм башка җирләрдә беләләр. Хәзер инде 50-ләр шәһәргә таралган. Ни өчендер Казандагы пресс-конференциягә Миләшә Сибгатуллинаның чыгышына әллә ни зур игътибар булмады. Хәер, аңлашыла, бу конкуренция була. Бик яхшы телеканалларыбыз бар. Мәйдан, ТМТВ, әлбәттә Яңа гасыр һәм менә Туган тел дә керә. Карап карыйк, Туган тел гаҗәпләндерерме, кызыксыну уятырмы? Һәрхәлдә конкурентлар борчыла дигән кебек сизелә. Шулай ук бу юлы позитив мәкаләләр, мәсәлән, университетта үткән конференция, университетның югары мәктәбенең исемен алыштыру, тыныч мәкаләләр бар әлбәттә. Шулай да кешегә бит сискәнер өчен сәбәп тә кирәк. Бигрәк тә милләт турында уйлаганда Зөләйха фаҗигасе. Бу язмада Кояз Исхакыйның Зөләйха әсәренең язылуы, чыгуы, куелуы, уйналуы турында Ленина Гайнанованың зур мәкаләсе һәм фоторәсемләре бар. Зөләйха фаҗигасе менә бу исмасам татар тормышының шундый тетрәндергеч һәм хакыйкатьле әсәре һәм ул әлбәттә кызыксыну уята, битараф калдырмый элекке заманда да, хәзер дә. Шулай ук РКЛ Зәйдулланың Абага спектакленә рецензия басылган Миләүшә Хәбетдинованың. Миләүшә ханым язса, ул әлбәттә кистереп яза инде, инкыразга йөз тоткан мишәрләр дигән мәкалә ул милләт турында. Һәрхәлдә мәдәни җомга үзенең милләт турында язучы басма икәнен бу юлы да раслый. Муса Бигиев хаҗнәмәсе дигән язмага да игътибар итәргә мин тәкъдим итәр идем. Бу газетта шулай ук могҗизалар иле дигән шул шәхесләр турындагы кызыклы вакыйгалар турындагы фоторепортажлы мәкаләгә игътибар итәргә була. Ахырда әйдәгез әле, кирәкме татар басмалары, юкмы? Менә инде хәзер ничәмә ай подписка әбүнәче компания бара. Ләкин бер җирдә дә язылыгыз, язылы дигән иглан, яки махсус чаралар күренми дә, ишетелми дә. Шуңа күрә әллә укучылар булмаганмы, әллә ул чыннан да сүнеп барырга тиешме милли матбугат дигән катлаулы тәэсирдә кала. Шулай дип уйлар идең, дистәләгән, йөзләгән җырчылар концерт куялар, билет саталар һәм аларны тыңларга баралар. Бу атнада Гөлшат Зәйнәшеваның 90 еллык юбилей уңайыннан ул иҗат иткән җырларының концерты филармонияда үтте. Менә ичмасам, бәйрәм һәм чыннан да милли җырның кирәклеген күрсәтүче бер факт бу. Тамашачылар овация белән каршыладылар һәм дистәләгән җырлар халкыбызның милли рухлы булганын һәм әле дә яшәгәнен күрсәтеп тора. Менә шундый гимн кебек яңгыраган җыр белән тәмамланды бу концерт. Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә, урыс кешесе Александр Кличеров язган җыр бер дә татар милләтенең, Татарстанның юкка чыгарга тиешлеге, мөмкинлеге турында андый тәэсир калдырмый. Димәк, җыр кирәк булган икән, димәк, шигырь дә кирәк, проза да кирәк, газеталар, журналлар да кирәк, милләт дә кирәк. Хәзергә сабылыгыз.